Мәктәп укучылары өчен ел сайын мондый мәдәни мәгърифәт фестивален оештыру идеясе белән моннан 10 ел элек өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе чыккан иде. Бу инициативаны төбәкнең мәгариф министрлыгы да хуплады. Уникальность данного проекта заключается в том, что в рамках фестиваля у нас проходит образовательный блок. Образовательный блок у нас проходит по 4 культурам. Это татарская культура, чувашская культура, мордовская и русская культура. Учащиеся посещают все эти занятия по собственному желанию. В первую очередь фестиваль направлен на ознакомление учащихся с культурой народов Поволжья. Идел буе халыклары фестивале Димитроград шәһәр янәшәсендәге ел дәвамында эшләүче юны сәламәтләндерү лагерында үтә. Анда яшәү чыгымнарының байтагын министрлык үз өстенә ала. Укучылар өчен менә дигән ял итү урыны. Шуңа күрә дә монда килергә теләүчеләр бик күп була. Мин 4-нче кат идем монда, миңа бик ошым, кызык кешеләр, бик барысы да ямнеләр, ямлы костюмнардан. Монда килеп, мордва, чувашныкы, татарларныкы костюмнар күреп китәрмен. И бик ямнеләр. Миңа бик ошый, тан возможность булса мин тан киләм монда. Миңа монда ошыды бик дуслар үземә таптым, вожатылар бик әйбәт, висни программалар бик весело монда. Бер атна дәвамында өлкә мәгариф министрлыгы раслаган план буенча мәдәният, мәгариф хезмәткәрләре, тарихчылар һәм журналистлар әнә шулай лагерда ял итүче укучыларга татар халкының тарихы, аның милли киемнәре, гореф-гадәтләре һәм сәнгате турында мавыктыргыч очрашулар һәм әңгәмәләр уздыралар. С принятием ислама татарский костюм тоже немножко видоизменился. Прекрасно. И в основном, конечно, костюм имел такую функциональную задачу. Лагерда өлкәнең төрле район авылларыннан килгән татар, рус, чуваш һәм мордва балалары төшкә кадәр ана телендә үз милләтенең тарихын, гореф-гадәтләрен өйрәнү буенча шөгыльләнсәләр, төшкә аштан соң алар гомуми чараларда катнашалар. Күчмә музейлар оештырып, төрле халыкларның милли киемнәре, кул эшләре белән танышалар. В рамках фестиваля проходит уникальный проект гостевания. Каждая национальность оформляет свой кабинет. В нем они представляют культуру, фольклор, танцы, песни, кухню. И все учащиеся у нас посещают по очереди данную гостиную. Эш планы буенча быел татар төркеме Өмет газетасы хезмәткәрләре, җирле татар язучылары, сәнгать осталары белән очрашулар үткәрде. Укучылар татар бию элементларын өйрәнеп, төрле халыкларның хореографиясе һәм татар милли киеме тарихы турында да сөйләштеләр. Поскольку здесь дети разные национальности, когда рассказываешь о татарском костюме, о татарских традициях, то интерес возникает не только у татар. Другие ребята тоже с интересом слушают, и я так думаю, впоследствии они обязательно в интернет заглянут, они обязательно какую-то литературу посмотрят для того, чтобы узнать об этом народе. Идел буе халыклары фестивале дигән исем астында узучы этно-мәдәни лагерның һәр төрле бәйгеләрендә катнашып, призлы урын алган татар балалары Татарстан мәгариф министрлыгының җәйге лагерьларына юллама белән бүләкләнәчәк. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.